Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Без бүген спорт урамындагы 13 йортта Тугушевлар гаиләсендә. Керегез. Рәхим итегез. Ассаламу алейкум. Маша Аллах, маша Аллах. Так, беренче. Әнигә күчтәнәч. А, менә бит. Әйе. Так. Ну. Иң кызык күчтәнәчләр күрәсез. Күрәбез. Ассаламу алейкум. Мә. Алла, Алла, Алла. Менә бит. Давай ачып бирәм инде. Тагын бер бар. Күрәбез. Ага, мә, бисмилла. Вот, все, Менә бит, менә бит, менә бит. Ай-яй-яй. Әйдә, утыр. Бисмилла. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуh. Аллаһның рәхмәтләре яусын, шулай безне чакырган өчен. Без инде безнең дусларыбыз белән, безнең шәһәрдәшләребез белән очрашырга бик шатбыз. Шуңа күрә, әлбәттә, безнең максат менә шулай бер-беребезгә якынрак булыйк дип, шулай бит инде. Һәм инде сезне без күптән беләбез, таныш, әмма ләкин безнең тамашачылар әле бәлки сезне белмидер, шуңа күрә әйдәгез менә сезнең исемегез ничек була? Фәридә. Фәридә. Һәм Әмир. Әмир. Безнең Әмирчик. Әйе, так, Әмирчик, менә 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 сиңа туп. Әмирчик безнең тупларны ярата. Шулай бит? Әйе. Яра, Фәридә ханым, пожалуйста, безгә әзрәк үзегез турында менә менә шул сезгә килгән сынау буенча һәм инде кемдер әйтә, ул Аллаһның рәхмәте дип әйтә. Әйе. Кемдер әйтә инде ул төрлечә һәр кеше. Ну, бу безнең өченче көтелгән бала. Без аны бик озак көттек. Минем ике бала бар, зурлар инде алар. Кыз кияүдә инде. Оныгым бар, субханалла. Аны Әмир инде. Һөнәрләрен күрсәтә. Әмир шулай инде көтелгән бала безнең. Но Аллаһ Тәгалә шулай сынагандыр инде. Безгә менә шушындый матур бала биргән. Әлхәмдүлилләһ. Без теге кул төшереп, депрессиягә бирелеп тормадык. Минем ике балам да нык булыштылар. Төннәр сакладык. Бәләкәй вакытта шул роддомнан кайткан вакытта инде бер ай почти ОПНда ятты ул, нидән роддомнан соң. Шуңа олы балаларым инде минем янымда булдылар. Алар гел шулай әйтәм бит, төне буе да саклап чыктык. Бигрәк начар иде. Хәзер инде Аллаһка шөкер, менә Әле йөри дә башлады әле безнең Әмир. Йөри башлады. Йөреп тә күрсәтте безгә, машалла. Молодец. Ярар, а бу тумыштанмы? Сез аны алдан белдегезме? Ничегрәк? Юк, белмәдем. Алдан белмәдем. Казанга да бардык без УЗИга, анда да әйбәт диделәр. Аннан соң анализлар буенча да әйбәт иде. Менә тугач уже сразу күренде. Анда инде врач неонатолог, шул детский педиатр инде сразу әйтте, сезнең балагыз 100% инвалид диде. Шуннан соң инде безнең теге баштан синдром Эдвардса куйганнар иде под вопросом. Аннан нигә Казанга җибәрделәр генетикларга, генетик. Гафу итегез, тагын бер кат нинди синдром, нинди диагноз? Синдром Эдвардса под вопросом. Ул потому что шаш ниләре бар иде аның. Аннары ни генетикларга Казанга җибәргәннән соң анализлар тапшырганнан соң билгеле булды инде. Уже башка диагноз куйдылар, синдром Ретори. Ул Татарстан синдром Ретори. Бар Ретта бар. Бар Ретта, а бу Ретори. Ул Татарстанда берәү генә. Андый, то есть диагноз белән башка балалар юк. Бу бала, ну, чисто менә загадка. Загадка. Чөнки безнең өчен дә, и врачлар өчен дә. Менә неврологлардан да сораганнан соң, ничек прогноз на будущее, алар инде әйтәләр, время покажет. То есть белмиләр. Хәзер ничә яшь? Безгә 10 яшь. 10 яшь. Әйе, туп китте. Улым, әйе. 10 яшь хәзер, әйе. Ун тутырдык, әлхәмдүлилләһ. Так, ну-ка, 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 ну-ка. Оп, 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 оп. Китте, чапты. Ну, яра, безнең Әмирчик туп белән уйный, уйнасын, аңа уйнарга кирәк. Димәк, 10 ел сез хәзер менә шул мохиттә яшисез инде, шулай бит? Әйе. Әмиргә 3 ай булганда без теге кулларны төшермәдек. Мин аны гел өметләп басыр, йөреп китәр дип мин шулай гел өметләнеп тордым. И әлхәмдүлилләһ, менә быел аякка басып китте ул. Машалла. Аннан соң менә шул 3 айдан бирле без массаж, ЛФК и менә хәзергечә вакытка уже шул ЛФК белән аякка бастык. Димәк, сез инде үзегез эшләмисездер инде? Юк, эшләмим, чөнки Әмир белән менә көнен-төнен бергә, то есть аның белән бергә. Урамда ашатырга, юынырга, менә шулай аның белән инде гел өйдә. Ә төннәр ничек йоклый? Төннәр төрлечә була. Төрлечә. Болай ниндидер максат куйгансыздыр инде үзегезгә, шулай бит? Менә Аллаһның рәхмәте белән, Аллаһның инде әлбәттә шиксез рәхмәте белән менә аякка да басты хәзер, әй бит, күрдек без аны ничек ул әле курка, әле әзрәк үзе әзрәк шикләнә, әмма ләкин менә инде иншалла курка-курка йөри, но егылды. Йөр теге, мәйтәм, егылганнан соң бүтән аякка басмас дип никем китте, китте. Ярата әтисен эштән кайтканын. Диваннан тора, и коридорга хәтле чыга да, әтисен каршы ала. Аллага шөкер. Менә әти дигәч без шатланабыз инде. Чөнки тормыш иптәш ул чынлап та иптәш. Хәтта сынаулар килсә дә, шуңа күрә Аллаһның рәхмәте яусын. Әйе, әлхәмдүлилләһ, иптәшем белән бергә менә 29 ел була бергә торганга имә. Булыша, бөтен төрле яктан да булыша. Балалар белән дә, миңа да, и шул гаилә өчен нык тырыша. Әтисе. Ул эштә инде. Эштә, иә. Аңлашылды. Ярар. Ярар, былай менә физик ягыннан аңладык. Ә менә акыл ягыннан ничегрәк күрәме, аңлыймы, әйткәнне аңлыймы? Аңлый. Аңлый, русчасын да, татарчасын да аңлый. Сораганны, биргәнне аңлый. Аннан соң теге урамга чыксак та, ул бөтен урамнарны белә. Кешеләрне таный, күршеләрне бөтенесен дә белә. Күрше әби бар, анысын да белә, кем кайда яшәгәнен. Әйе, шулай иттереп, җәй көне монда эскәмиядә утырабыз да, күрше әбиләр, бабайлар чыга бит инде. Бабайны ияртә дә, менә шулай иттереп, өй янында урап алабыз. Аның белән бергә шул. Димәк, сез моңа хәтле коляскада булгансыз бит инде, әй бит? Әйе. Ә хәзер инде Алла бирсә, Алла бирсә, сез коляскадан Без азат булырсыз, иншалла. Әйе, иншалла, әйе. Без инде урамга чыгабыз, тәпи-тәпи, шул магазинга хәтле барабыз инде, ни, тәпиләп. Аннары соң инде еракка барганда, әгәр дә инде коляскага утыртам инде. Аңлашылды инде, әлбәттә, теге авыр, әйе. Ә менә алга таба уку, укыту ничегрәк менә? Укыту буенча безгә өйгә киләләр. Укытучы өйгә килә, укыта. Аңлый, бөтенесен аңлый, эшли. Төсләрне аера. Ну, субханалла, теге интеллект не задет. Субханалла, вот ансын әйбәт. Потому что теге башка балалар белән чагыштырып карыйм да мин, әлхәмдүлилләһ, мин әйтәм, безнеке әле субханалла дип куям. Потому что теге барыбер теге синдром единичный булгачтын да безнең өчен ул теге ничек дип әйтим, Үзебез дә бик белеп бетермибез бит. Ну, болай караганда, сөбханалла дим инде. Шуңа күрә, әгәр дә менә шундый республикага бер бала булгач, әлбәттә, кемнән кемнәндер сорашырга, киңәшергә дә кеше юк. Кеше юк, табибларга могҗиза инде менә бу. Табибларга могҗиза, әлбәттә, һәм әйтәм бит, менә сезнең белән шулай аралашып, әле хәтта врачларның хезмәте, әй бит, аларның сез, сезгә карап, ничек ул көне буе үз үзен тота, ничек развитие бара бит. Врач бит инде ул симптомны күреп нитә ала бит инде, бит нинди нәтиҗә кыла ала. Монда сез эшлисез. Әйе, мин бик рәхмәтлемен нигә Каткова Рафида Зайтовна, заведующий. Ул безне ОПНнан чыккач, без бит инде Фанаста яши идек, анда бит инде врачлар юк, педиатр юк. Безне алганга мин аңа мең шөкер. Прям и ул безне 3 яшькә хәтле микән, ул алып барды безне. И менә быел җәй көне без аңа килдек тә, Әмирне ишек ачу белән мин Әмирне этеп җибәрдем дә, ул тәпи барды апасы янына. Анда Рушания Равиловна, старшая медсестра, даже җылап җибәрде. Потому что алар күрделәр, нинди Әмир иде. Ул бит бигрәк начар бала иде ул бәләкәй вакытта. Бик менә нечкә генә, шундый ябык кына инде. Шуңа күрә бу Табибларга рәхмәт инде. Табибларга Аллаһ рәхмәтләр яусын. Табибларга мин вообще мең шөкер, потому что ул невролог Нәфисә Абраровна Гарипова, аннан соң Ильина Татьяна Васильевна, и менә шул Рафида Зайтовна, Рушания Равиловнага бик зур рәхмәт. Алар мине аңлады, мин аларга тырышырга ярадым, потому что мондый бала булгач, алар өчен дә авыр, минем өчен дә авыр инде ул. Вот. Аннары соң инде Мәскәүләрдә менә бөтен благотворительный фонд кайсы бар, мин не то что теге сорау бирә идем, мондый балалар бармы сездә? Шундый шундый диагноз белән, менә безнең шушындый, мин әйтәм, без Татарстанда берәү генә. И бөтен җирдә юк диләр. Без нигә бардык? Санкт-Петербург бардык, институт Турнерга. Анда Кенис Владимир Маркович карады безне. Ул тоже әйтә: «Ой, какой диагноз интересный», ди. «Мин андыйны ишеткәнем юк иде», ди. Компьютерны ачып карадылар. Анда бик әз генә язылган компьютерда. Аннары мәгълүмат юк инде бит. Юк, бик әз генә язылган анда. Аннары соң нидә җибәрде ул безне Ярославльга. Ярославльда без операция ясадык, ике тәпиенә дә. Анда Вавилов Максим Александрович бик әйбәт доктор. Аны ул тоже шаккатты безнең шушындый бала булганга. И менә шул операция ясаганнан соң безнең наркоздан отек Квинке китте. Ул прям үзләре дә врачлар курыктылар. И хәзерге вакытта мин уже теге медикаментозно бернинди лечение безгә ярамый. Просто вот теге я народное средство инде, менә шулай генә лечить итәбез инде. Әле менә киләсе елга тагын операция була. Ни шул Ярославльда инде бер тәпиенә. Аннан бик сложный операция ул тоже. Ботыннан алып, сөяген аякка, теге мондый йомшак җире бар бит. Шунда нитәләр инде үзенең Күчерәләр. Әйе, күчерәләр. Шуның үзенең теге, әгәр дә инородный тело булса, приживется, не приживется, ә үзенекен инде булса, инде шул. Шулай дип өметләнеп торабыз инде. Әйбәт кенә булып чыксын инде. Амин, амин, булсын. Әйе. Ярар, ярар. Ну, беренчедән инде шундый уңышларны күргәч, шатланып китәсең, дәртләнеп китәсең, алга таба ниндидер хыяллар уяна башлый, әлбәттә. Әлбәттә, шуңа күрә өмет өзелми. Өзелми. Менә хәзер өметләнәм. Мин нигә январь аенда язылдык логопед. Ул каяндыр Мәскәүдән килә була инде. Сөйләшеп китмәс микән дип. Менә, да, иншалла инде сөйләшеп китсен. Тәпи китте, значит, башы эшли аның. Теле дә ачылып китер. Иншалла, алып китер. Бу бик җитди. Бу шундый Менә күп нәрсә, әлбәттә, менә әнидән тора, әйтәм бит, күңеле төшмәсә, әгәр дә максатлар куйса, шул максатларны алга таба күреп шулай әйтәм бит, бу дөньяда, бу тормышта әгәр дә атласа, Бу вакытта әйтәм бит, әле монда әти дә бар монда, Аллага шөкер, әле бар абый, апалар бар әле аның, әлхәмдүлилләһ, шуңа күрә. Әлхәмдүлилләһ, шөкер. Әйе, алай булгач инде бигрәк тә ни инде күңелле, чынлап та. Рәхмәт, рәхмәт. Бу бик бәхетле бала. Бәхетле бала безне дә бәхетле иттерде. Әлхәмдүлилләһ, Аллага шөкер. Ну, без гадәтче үгет насихат инде сорыйбыз инде менә кирәк ул кирәк, чөнки безнең ошбу тапшырулар алар нәкъ шуның өчен кеше әгәр дә нинди авыр хәлгә дучар булса, кайгы хәсрәткә төшмәсен дип, менә безнең шәһәребездә төрле сынаулар, безнең шәһәрдәшләребез кичерә, шуңа күрә сезнең дә менә бер-ике сүз әйтсәгез, без бик рәхмәтле булыр идек. Ну, менә әгәр дә инде мондый балалар туса, төшенкелеккә бирелмәскә. Була төрле гаилә була. Кайберләр әтиләр түзә алмыйча китәләр, ташлап китәләр, әйме. Менә ул бала, ул бала Алла Тәгаләнең бүләге ул. Ташлап китмәсеннәр иде әтиләр. Балаларын яратып, аякка үстереп, Карасыннар иде. Төрле әниләр дә бар, потому что бала роддомда калып, калдырып китәргә дә могут. Куркалар андый балалардан, әйме? Курыкмасыннар иде. Курыкмасыннар. Менә шул. Аллаһның рәхмәтләре яусын. Менә шулай бер-беребезне танып, әйе, менә кергәч тә таный бит инде ул безне. Әмир, әйе, шуңа күрә бер-беребез өчен догада булып, бер-беребез өчен борчылып, бер-беребезгә якынрак булыйк.